Кем әйтмешли, кем булсаң да кеше бул дип әйтә. Шуңа күрә җырчы буларак та мин әлбәттә үземне күрсәтергә тырышам инде. Күп кенә шулай ук чырларда чыгыш ясыйм. Инде тамашачы үзе әйтсә, кайсырагы әйбәтрәк килеп чыга, бәлки ул дөресрәк буладыр. Шуңа күрә мин үземне җырчы буларак та һәм алып баручы буларак та күрәм дип әйтим. Мин үзем Ярчал шәһәреннән, Татарстаннан, татар егете. Ярчалда туып үстем, инде мәктәпләрдә, анда укыдым һәм 2005 елда Казанга күчеп килдем. Казан дәүләт консерваториясендә укырга керергә. Һәм шул вакытта ук ике телне яхшы белә идем, чөнки менә сине эталон итеп кайберәүләр карыйлар син, чөнки татарчада һәм урысчада яхшы сөйләшәсең. Мин өчен ачыш, рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Ул вакытта әйе, шулай ук ике тел белән яхшы сөйләшәләр идем, чөнки акцент бар идеме юкмы? Монда шәһәрдә яшәү мөмкинлек бирдеме сиңа шулай икесендә тигез дәрәҗәдә өйрәнергә, сөйләшергә? Әлбәттә, шәһәрнең йогынтысы бик күп дип әйтергә була. Ләкин мәктәптә укыганда ук инде ике телне дә бер рәттән дип әйтим, инде алып барырга тырыштым. Һәм инде рус телендә дә акцентсыз сөйләшергә тырыштым, татар телендә үземне баетырга тырыштым. Аның өчен инде укытучыларыма рәхмәт бик зур итеп. Син бит инде менә рәсми чараларында алып бара башладың хәзер. Ничек башланган иде бу кызык чыннан да? Ничек менә рәсми чараларны алып бара башладың? Чынлап та мин ilk вакытта беркайчан да үзем алып бару белән шөгыльләнмәгән идем. Һәм инде күбрәк җыр белән, күбрәк музыка белән төрле чараларда катнаштым. Һәм ничектер шулай килеп чыкты, хәзер хәтерләмим инде. Мин инде Казанда консерваториядә укыйдым. Ничектер шундый бер концерт килеп чыкты да, Созвездие Йолдызлык фестивалендә менә ничектер алып барырга куштылар миңа. Рузил, әйдәле, менә ярдәм итмәссеңме дип. Мин ничектер шулай алып барып карадым. Ул вакытта татар телендә, гел татар телендә генә алып барадыр идем инде. Хәзер ике телдә алып барам. Ничектер шулай китеп барды дип әйтимме, килеп чыкты. Хәзер инде күп кенә чыгарга, Аллаһка шөкер, эндәшәләр, чакыралар һәм эшлибез. Төрле шартларда эшләргә туры килә инде. Яңгырмы, кармы, буранмы? Ансы син дә беләсең. Ансы барыбыз да беләсең. Менә әйтеп китин дә ансын тамашаларга. Әйе, төрле вакытлар әлбәттә, чөнки менә күптән түгел генә менә Галиәскәр Камал янында менә 1 ел элек дип әйтим инде бит. Габдулла Тукай премиясе лауреатларын бүләкләүдә алып бардык һәм нәкъ менә президентыбыз килеп җиткәндә генә яңгыр башланды. Нык куя башлады инде әлбәттә. Һәм без Ләйсән Дусаева белән, шулай ук алып баручы белән алып барадыр һәм шунда басып торабыз. Яңгыр без инде ничектер дә түзәбез. Без ир-егетләр инде Ләйсәнебезгә бераз гына эштә башладымы. Шуңа күрә шундый чиракта президентыбыз ярдәме белән аңа зонтик китереп бирделәр. Моментлар бар алып барышларда, алар теге яки бу кешенең рәсми эш урынын яки рәсми дәрәҗәсен әйтеп бетермиләр яки бутап әйтәләр. Андыйлар бик күп булганы бар. Бик күп булганы бар андый. Андый чираклар кызганычка каршы бу инде безнең профессиональ яктан тагын да үсәргә кирәк икәнен аңлата. Әле күптән түгел генә кызганычка каршы менә әйтәм, Созвездие Йолдызлык фестивале барган чиратта без инде Балтачта идек. Балтачта зональ этап барадыр иде. Һәм шунда чыгып, ничектер минем әле истә калды, әле инде берничә этап узгач, мин әйтем, русча әйтем инде мин, хәерле кич, хөрмәтле буалылар дидем. Балтачта. Добрый вечер, уважаемые буинцы. И үзем огардым, кызардым, зәңгәрләндем, анда бүтән төсләргә кирдем. Аллаһка шөкер, Марина минем алып баручым бергә инде ул ничектер уйнатып алып китеп, шайтып алып китеп, инде без дөресен әйттек. Менә андый моментлар азрак булсын. Инде күбрәк әлбәттә инде карап уку бик дөрес әйбер түгел, алып баручы өчен ул шулай ук профессиональ рәвештә түгел дип уйлыйм. Хәтереңне яхшырту өчен инде әлбәттә. Шулай ук китап укырга. Иң дөресе укырга күбрәк китаплар. Классика булсынмы, үзегез теләгән жанр булсынмы. Бу очракта син ике телле китапларда укыйсың. Тырышам. Татарда күбрәк газет, журналлар, рус телендә китаплар укыйм. Менә нинди тел кулланырга кирәк икән бүгенге заманда? Менә сез кая таянасыз? Мин күбрәк китапларга таянам. Китаплар укысак, ул әлбәттә файдалырак була, чөнки андагы булган информация минемчә вакытта язылган һәм шундый менә китапның аның бит тотып торуда икенче төрлерәк.
интернет компьютер окуу жайсызраак сен. Менин үчүн жайсызраак. Мына азыркы убакытта шулай ук көргөнүңүз бардыр инде iPad менен да алып баралар бит азыркы алып баруучулар. Ул бик оңайлы да, анда сценарийни да принтер аша чыгарага керекми? Менин үчүн ул оңайсыз. Чөнки кагаздан окуу барбыр ул ничектир дөрүсрөөк, анда тизгенен ничектир керектүү сүзлөрүн жазып да коюрга мүмкүн, ләкин ягъни алып атырга да мүмкүн. Инде менин үчүн iPad'лар менен бир качан да алып барганым жок. Балки ул оңайлыраактыр. Менин үчүн иске вариантыбыз, теге стандартный вариант деп әйтик, иң жакшысы. Социаль челтерлерде бармы сен? Бар. Әлбәттә, мин анда бик күп башка шәһәрләрдә яшәгән, башка илләрдә яшәгән дусларым белән аралашам. Шулай ук бик күп музыкаларга бай челтерләр бар бит инде, әлбәттә, ул минем өчен профессия өчен дә бик файдалы. Менә шул яктан файдаланам. Сен Долгина Гариповның Евровидение конкурсына катнашуы сенин үчүн бул нерсе булды? Сен аны жонаттыңмы? Әлбәттә. Минем уйлавымча, Татарстанда, гомумән Россиядә Дина өчен жонатмаган кеше бик аздыр, бик сирәктер, чөнки чынлап та аның Динаның кебек тавыш, минемчә, ул чынлап та. Син консерватория битергән кеше буларга әйтәсең. Әлбәттә. Консерватория белгеч дип инде. Кеше белгеч булмаса да бит ничектер җәлеп итә ул тавыш үзенә. Белгеч булмаган, консерватория бетермичә. Менә ул чын талант, минемчә. Чөнки чынлап та Ходай биргән шундый тавыш, шундый талант. Менә күпчелекләр әйтте бит инде, безнең Динәгә менә Евровидениедә беренчелекләрне яуларга анда нинтер шоу җитмәде, нинтер номерның куелышы җитмәде дип аңлаганга. Минем уйлавымча, төп фишкасы дип әйтим инде, русча әйткәндә, ул әлбәттә тавыш. Чөнки Дидәнең менә подачасы дип әйтгәндә, бит менә җырны бирә алуы бик матур һәм искиткеч әлбәттә. Без аның өчен бик нык җанаттык. Ул безнең дустыбыз, без инде аның белән күптән аралашабыз. Шулай Созвездие йолдызлык фестивале белән бергә танышып, шунда һәм инде әлбәттә ул Голос проектында катнашканда ук күпме генә SMS-лар җибәреп, аның Сез җиңдердегез. Без генә менә безнең SMS булмаса җиңмәс иде. Шулай булышырга тырыштык инде, әлбәттә, һәм бик нык горурланабыз. Чынлап та татар кызы Европада 5нче урын алганны, ул инде әлбәттә безнең өчен Евровидение ике генә татар кызы катнашты бит. Чын татар, мин уйлавымча, ул Динә генә. Шуңа күрә без бик горурланабыз һәм киләчәктә Динәгә уңышлар. Динә берәү генә ул. Динә ул бер генә, әлбәттә, талантлар әлбәттә безнең Татарстаныбызда гына бик күп.